Әлхәмдүлилләһи раббил аләмин вә салату вә саламу аля нәбиена Мухәммәд вә аля алихи вә сахбихи әҗмәгыйн. Барча мактау, хәмд, сәнәләр Раббыбызның бер үзенә генә тиешле. Һәм инде түребездән чыккан салават шәрифләрдә безгә җәннәт юлын күрсәтеп калдырган сөекле пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә рухына барып ирешсә иде. Менә без бу дөньяда яшәгәндә һәрбер адәм баласы тормышында ниндидер максат куя, шуңа омтыла, ниндидер эшләр эшли, сәбәпләрен кыла. Әмма ни кызганыч, хәтта кайбер мусульманнар арасында да шушы үзенең максатына барганда, ниндидер эш эшләгәндә, ул күңелен бәйли сәбәп белән генә. Әгәр дә акчам була икән, мин шуны сатып алачакмын. Әгәр дә шушы абзыем минем сөйләшә икән, ул мине шунда укырга кертәчәк. Яки анда менә шушы дустым бар, бергә укыган кеше, бөтен ышанычы шунда, ул мине инде шушы эшкә һичшиксез урнаштырачак. Ягъни тәвәккәл кыла, таяна кемгә? Сәбәпкә. Ягъни кешегәме, акчагамы, башка нәрсәгәме. Менә кем Аллаһка ышана, иман китерә, Аллаһның барлыгына, берлегенә инана икән, ул нинди генә эш эшләмәсен, нинди генә алдында максат куя, куймасын, ул таянырга тиеш, бөтен эшен тапшырырга тиеш, тәвәккәллек кылырга тиеш кемгә? Аллаһ Тәгаләгә. Бу калеб гыйбадәтенең төп нигезе. Аллаһка тәвәккәл кылу. Нәрсә дигән сүз бу? Менә әйтик, мисал китерик. Без берәр кая барырга булдык ди. Һәм ялладык инде бер яхшы шоферны диек. Һәм безнең күңелдә шундый хис, тойгы туа. Нишлибез? Бу бик оста шофер, бик күп юлларны узган, бик күп җирдә йөргән, белә. Әгәр дә моның белән барам икән мин, Мин точно инде исән имин әйләнеп кайтам. Чөнки юлны да белә, яхшы йөртә дә. Ягъни моның күңеле бәйле шушы шофер белән. Чөнки ул яхшы, тәҗрибәле. Һичшиксез мин моның белән исән имин әйләнеп кайтам. Яки икенче мисал китерик. Мәсәлән, кеше сәүдә ачып җибәрә. Кибетме анда, бер производствомы. Һәм нишли таяна үзенең гыйлеменә һәм тәҗрибәсенә. Бу әйтә, мин бик күп китап укыдым, мин бик күп тренингларга йөрдем ди. Бик күп шушы эш буенча, шушы сәүдә буенча күп кенә башка фирмаларда эшләп чыктым ди. Все, минем гыйлемем дә, тәҗрибәм дә җитәрлек ди, мин эшлим ди, зур уңышларга ирешәм ди, шуның хәтле керем алачакмын, баечакмын. Тегесе дә шушы шоферны яллап чыгып китә, булырга мөмкин, юл фаҗигасенә эләгә име, вообще кайтып та кермәскә мөмкин. Тегесе эшне башлый, эше бармый. Һәм икесе дә күрә, нәрсә? Димәк, әле нәтиҗә ниндидер оста шофердан да, ниндидер оста абыйдан да, минем гыйлемнән дә, тәҗрибәдән дә тормый икән. Монда икенче нәрсәдер ята. Шуңа күрә мусульман кешесе белә, нинди генә эш башлама, сәүдә булсынмы, эшкә керү булсынмы, укырга керәсеңме, син өйләнәсеңме, син, син тәвәккәл кылырга тиеш кемгә? Аллаһка. Ягъни син ышанырга тиешсең Аллаһка. Менә Аллаһка тапшырып шушы эшемне башлыйм. Шушы эшемә тотынам. Мәсәлән, производство ачырга булдым ди, мебель ясарга булдым ди. Дусларга да таянмыйм, акчама да таянмыйм, тәҗрибәмә дә таянмыйм, таянам Аллаһка. Аллаһка таянам, сәбәбен кылам һәм Көтәм нәтиҗәне Аллаһтан. Әйе, укыйм да, өйрәнәм дә, киңәшләшәм дә, сорыйм да, әмма күңел бәйле була, гыйлем белән дә түгел, акча белән дә түгел, дуслар белән дә түгел, Аллаһ белән. Аллаһ бирсә була дип. Менә, әгәр дә калебебез тәвәккәлли икән, ярдәмне Аллаһтан гына өмет итә икән, шушы вакытта безнең тәвәккәллек дөрес булачак. Әйе, Аллаһка тәвәккәлләп тә Аллаһ Тәгалә нәтиҗәне без теләгәнчә бирмәскә мөмкин. Әмма Аллаһ Тәгалә һичшиксез хәерлесен бирәчәк. Димәк, шушы өлкәдә Бу максатка барып ирешү безнең өчен әлеге вакытта нәрсәгәдер хәерле түгел. Аллаһка тәвәккәлләп эш башладык, без эшкә кердек ди. Яхшы эш, хезмәт хакы әйбәт, без шулай дип уйлыйбыз. Әмма күпмедер вакытта эшли алмадык, безне эштән кудылар. Без күңел төшә инде. Аллаһка да вроде тәвәккәлләдек. Аллаһтан да сорадык. Ышаныч та Аллаһдан, әмма нәтиҗә без теләгәнчә булмады. Димәк, бу эш ниндидер сәбәпләр белән безгә хәерле булмады. Аның сәбәпләре күп булырга мөмкин. Шунда эштә үсеп китеп инде сиңа тәкәбберлек, гаҗәплек керергә мөмкинсең. Син шушы акча белән, шушындагы власть белән диек инде, шушындагы дәрәҗә белән, бәлки син намазларны калдырырга мөмкин иең, бозылып китергә, башка фәхиш бозык юлга басырга мөмкин иең. Шуңа күрә Аллаһка тәвәккәлләсәң дә нәтиҗә булып чыкмаса әле кайгырырга кирәкми. Әмма Аллаһка тәвәккәлләп, Аллаһка гына таянып, эшеңне Аллаһка тапшырып башладың икән, Аллаһ Тәгалә һичшиксез сиңа ахырдан хәерле нәтиҗә бирәчәк. Син яхшы дип уйламасаң да. Чөнки Аллаһ Субхану Бакара сүрәсендә дә әйтә, сез яхшы дип уйлаган әйберләр сезнең өчен начар ди. Сез начар дип уйлаган әйбер өчен начар дип уйлаган әйберләр сезнең өчен хәерлегә ди, без бит белмибез. Әмма нәрсә генә эшләсәк тә, нинди генә максат куйсак та, ышаныч, таяну Аллаһка булырга тиеш. Чөнки Аллаһ Субхану ва Тааля Коръәндә әйтә: "Ва ман ятаваккал аля Аллаһи фахуа хасбух" ди. Кем Аллаһка таяна, һәр эшендә Аллаһка тәвәккәл кылса, Аллаһ аңа җитәдер ди. Менә шуңа күрә кайбер эш башлаганда таянабыз бит без дусларга, бу менә бу акчалы ярдәм итер. Все, Аллаһны онытып җибәрәсең. Һәм эшеңне башлыйсың, тик кеше каядыр кача, ярдәм итми башлый, һәм шул вакытта фикер килә, кара әле. Мин бит Аллаһка таянып, Аллаһтан өмет итеп башламаган, шушы кешедән өмет иткән идем бит. Һәм шунда Аллаһ Тәгалә җиргә төшерә. Менә минем бөтен күңел тәвәккәллек бәйле булырга тиеш кем белән? Аллаһ белән дип. Һәм Аллаһ Субхану ва Тәгалә менә шул Талак сүрәсе 2-нче, 3-нче аятларында да әйтә бит инде. Кем ди Аллаһ белән бәйле булса гына димә, ва ман яттакиллаһ ди. Кем Аллаһка таква булса ди, Аллаһтан куркучы, Аллаһтан өмет итүче, Аллаһның әҗер савабын өмет итеп изгелек кылучы, Аллаһның газабыннан куркып, ниндидер гамәлләрдән тыелса, ягъни күңеле Аллаһ белән бәйле булса, яҗәл ләһу махраҗа, аңа нинди генә проблема, нинди генә авырлык килмәсен, чыгу юлын бирәчәк ди. Ва ярзуху мин хайсу ла яхтасиб. Һәм уйламаган көтмәгән җирдән ризык бирәчәк ди. Аллаһ Тәгалә әйтә. Шуңа күрә без сайлау алдында калдык икән, менә эш бар, күп акчалы, әмма харам. Все. Аллаһка тәвәккәлләп, башка юлны, хәләл юлны эзләргә кирәк. Һәм һичшиксез Аллаһ Тәгалә уйламаган көтмәгән җирдән бирәчәк ди. Һәм нәрсә ди? Ва ман ятәвәккәл аля Аллаһ фәһуа хасбух ди. Кем Аллаһка тәвәккәлли, ул аңа җитәчәктер ди. Җитә, Аллаһ безгә таянучы булачак. Таянучы буларак. Шушы тәвәккәллек кылганда мөһим Аллаһка гына тәвәккәл кылып, болай итеп кул кушырып утырырга түгел, юк, сәбәпләренә дә керешергә кирәк. Әйткәнемчә, сәүдә баш эшли башладык икән, сәүдәгә кердек икән, производство башладык, эшкә керәбез микән инде, безгә сәбәп кылырга кирәк, безгә сораштырырга, укырга, өйрәнергә, реклама ясарга, эшебезгә сәбәп кылу тәвәккәллекнең шарт булып тора. Тәвәккәллек була сәбәп аша гына. Бу сүзләргә дәлил Тирмизи җыентыгында килә торган хәдистә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи әйтте: "Ләү әннәкум Кунтум тәвәккәлүнә аля Аллаһи хакка тәвәккүлиһи ди, ләразакакум кәмә тарзуку тайра тагду химасан ва таруха битанан ди. Әгәр дә сез ди хакыйкый тәвәккәллек белән Аллаһка эшегезне тапшырсагыз, Тәвәккәлләсәгез, Аллаһы Тәгалә сезне кошларны ашаткан кебек ашатыр иде ди. Ничек алар ач карын белән чыгып китәләр ди, тулы аш казаннары, тулы карын белән йортларына, ояларына ди, кайтып керәләр ди. Бу хәдис күрсәтә сәбәп кылу. Чөнки кош ояда утырмый. Шулай бит? Бүген, мәсәлән, кыш көннәрендә бүген салкын инде, бүген буран инде, яки җәй көннәрендә бүген эссе инде, бүген әйбер табып булмас инде дип, кош нишли? Нинди генә көн, нинди генә һава торышы булуына карамастан, ул оясыннан чыгып китә, теге агачка кунып карый, монда төшеп карый. Шулай бит? Моны чукып карый, монда барып карый, сәбәп кыла, хәрәкәтләнә. Һәм без дә дөньяда нинди генә максат куйсак та, гыйльми өлкәдәме, сәүдә бизнестамы, башка төрле өлкәдәме мисаллар күп китереп була. Без нишләргә тиешбез? Хәрәкәтләнергә тиешбез. Без эзләнергә тиешбез. Без сорашырга тиешбез. Шул вакытта гына нәтиҗә булачак. Әмма сәбәпкә керешкәнче без иң беренче күңелне, калебне бәйләп куярга тиешбез кем белән? Аллаһ белән. Аллаһ теләсә генә ирешәчәкмен. Аллаһ бирсә генә булачак дип. Гыйлемгә дә түгел, тәҗрибәгә дә түгел. Һәм әле бу хәдис тагын безгә бик зур ачыш бирә. Ул да булса үз-үзеңне эзләү, үз кәсебеңне табу. Тегене эшләп карау, моны эшләп карау. Кайбер кеше үзен таба алмыйча интегә. Теге эштә эшләп карый, монда эшләп карый, булып чыкмый, ошамый. Әмма Аллаһы Тәгалә һәрбер адәм баласына ниндидер сәләт биргән. Аны эзләп табырга гына кирәк. Шуңа күрә менә кошлар ничек тегендә монда кунып кушып йөри, очып йөри, без дә шулай үзебезне эзләргә табырга тиешбез. Кәсеп ягыннан да, һөнәр ягыннан да һәм башка өлкәләрдән дә. Әйе, бигрәк тә менә мәктәп бетергән бала, институт бетергән бала нишләргә белми шулай бит. Укып чыкты, әмма аныкы түгел, ул белә, менә күңеле тартмый. Эшләп карарга кирәк, машина да юып карарга кирәк, кирпеч тә салып карарга кирәк, урамда себереп карарга кирәк, укытып та карарга кирәк, язып та карарга кирәк, сатып та карарга кирәк. Ахыр чиктә менә шушы күпмедер 10 тапкырма, 20 тапкырма, 50 тапкырдан бәрібір, әгәр дә ихлас күңелдән Аллаһка тәвәккәлләп үз кәсебеңне, үз һөнәреңне, үзеңне эзлисең икән, Аллаһ та бәреп бирәчәк. Әгәр дә ихлас күңелне Аллаһка ышанып, Аллаһка тапшырып, Аллаһтан сорап, Аллаһка тәвәккәлләп эзлисең икән, син үз һөнәреңне табачаксың. Шуңа күрә кыскача гына әйткәндә, нәтиҗә ясап инде, менә нинди генә эш эшләсәк тә, кая гына барсак та, эшләргә кирәк, бар эшне Бар гамәлебезне тәвәккәлләргә тапшырырга кирәк Аллаһка. Һәм инде сәбәбенә керешергә. Һичшиксез Аллаһ Тәгалә хәерле нәтиҗәсен бирәчәк. Шуңа күрә гыйлемгә дә, тәҗрибәгә дә, акчага да абзыйларга тәвәккәлләмик. Абзыйлар да, акча да бүген бар, иртәгә юк. Ә Аллаһ Тәгалә мәңгелек. Ул һәр вакытта да ишетә, ул хакыт һәр вакытта да күрә һәм һәр вакытта да ярдәм бирә ала. Һәм безне төрле бәла-казадан саклый ала. Шуңа күрә һәрвакытта да күңелләр, йөрәгебез Аллаһ белән бәйле булсын. Субханак Аллаһу бихамдик ва ашһаду ан ла ва астагфирука ва атубу илейк. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول